Біз туры эфирда эшлибез, барыгызга да хәерле матур көннәр теләп дәвам итәбез. Узып баручы атнаның шимбә һәм якшәмбе көннәрендә Габдулла Кариев исемендәге театр тамашачыларга премьера тәкъдим итәчәк. Бары 1 сәгать кенә бара торган «Алтын чәч» спектакле кыйса рәвешендә эшләнгән. Пьеса авторлары мәңгелек сорауларга җавап эзләргә тырышалар һәм тамашачыларны да уйланырга чакыралар. Бүген мин студиябезнең кунаклары, пьеса авторлары Луиза Янсуар һәм Резида Гарипова белән киләчәк премьера турында сөйләшәм. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Пьесаның исеме «Алтын чәч». Менә бу барыбызга да мәгълүм булган «Алтын чәч» кыйссасы белән, риваяты белән ничек бәйле? Дөресен әйткән вакытта, бу безнең бер ел элек узган Тамга лабораториясе вакытында эскиз рәвешендә эшләнгән шундый оятка иде. Ләкин без аны дәвам итеп бетерергә булдык инде башка формада. Һәм режиссер итеп Резида Гарипованы чакырдык. Һәм иҗат итү процессында шуны аңлап алдык, без риваят, нәкъ менә әкият формасында сөйләшергә теләмибез икән. Без бүгенге заман тамашачысы белән һәм бигрәк тә яшүсмерләр, яшьләр театрына килә торган тамашачы белән сөйләшергә телибез икән, шундый кара-каршы утырып диалог форматында. Чөнки әкияттәге ул әхлакый, моралистик ниндидер темалар һәм шул ук вакытта әкияттә күтәрелгән ниндидер яхшылык, яманлык һәм башка проблематикалардан китеп, бүгенге заманда безнең өчен нәрсә актуаль, мәсәлән, шул ук милләт, нәрсә ул безнең өчен бүгенге көндә, тел ул нәрсә, иман төшенчәләре нәрсә, менә шуларны без бөтенләй ничек дип әйтергә микән, әхлакый кысаларга гына кертеп карамыйча, кызыклы шундый яшьләрчә формада сөйләшергә теләдек. Шуңа күрә аның форматы да башкачарак һәм хәтта исемендә дә күрсәтелгән транскрипция белән бирелгән. Ул безнең алтын чәч хәрефе транскрипцияда бирелгән. Аны инде килгән тамашачы үзе аңлаячак. Аның аша нәкъ менә шушы спектакльнең рухына кертеп җибәрү каралган. Менә спектакль медитация, спектакль экзальтация дип белдерәсез, диме? Резида, менә бу сезнең өчен беренче зур тәҗрибә, Кариев театры сәхнәсендә зур спектакль шундый кую, шушындый форматта. Ә сез ничек уйлыйсыз? Менә шушындый спектакльләрне карарга тамашачы әзерме? Беләсезме, Вахтанговның иҗат турындагы шундый триадасы бар. Вакыт, автор һәм коллектив. Менә без вакытка туры китереп бу пьесаны яздык. Менә Луиза әйткәнчә, бүгенге вакытта «Алтын чәч» турында сөйләшү нинди булырга тиеш. Коллектив бу бит инде минем өчен дөресендә беренче очрашу. Мин хәзер калып эскизларын күзгә алмыйм, чөнки тулыкканлы спектакль өстендә эшләү бу башка җаваплылык. Бу коллектив өчен пьеса тудыру һәм бу коллектив белән ничек эшләү һәм вакыты туры килә микән һәм инде менә бу триаданы бергә тоташтырып, әгәр дә бу эш төшенчә бергә тоташып тамашачыга җитә алса, димәк тамашачы моңа әзер. Менә минем фикерем шулай. Әгәр дә инде кайсыдыр тамашачы, әлбәттә, ул мәдәният ул бит гомумән субъектив әйбер. Һәм кайбер тамашачыларга ошый, кайбер тамашачыларга ошамый. Монда инде яраклашу дигән әйбер булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Тамашачы килгән, премьерга килгән тамашачы ничә актер күрә сәхнәдә? Спектакльдә 6 актер катнаша. Но Кариев сәхнәсе зур сәхнә түгел. Мин Тинчурин сәхнәсендә менә соңгы тапкыр соңгы 2 спектакль бик масштаблы спектакльләр булды. Анда 30лап кешеләр катнашты. Онда сәхнәсе дә кечкенә, әмма минем өчен 6 актер бу сәхнә өчен бик тә идеаль формула дип уйлыйм. Менә бу дөньяда минем ролем нинди, нәрсә белән горурлана алам, бу үтә дә җитди сораулар һәм сез тамашачы алдында бу сорауларны куясыз, аларга барып җитәр өчен нинди алымнар кулланасыз спектакльдә? Бу күбрәк режиссерга сорау. Алымнар турында монда инде безнең
Без күптән иҗатташ безнең коллегалар белән бергәләшеп, монда Джуна төркеме музыкасын яза композиторлар, алар белән менә инде 3нче проектны ясыйбыз без. Монда Галина Судакова дигән яңа талантлы кыз барлыкка килде. Ул рәссам буларак катнаша монда. Ленар Гыйльмутдинов, ул инде безнең атказанган рәссам Татарстанның. Һәм менә Луиза Янсуар. Һәм менә бу төркемебез белән бергәләп без бу алымнарны бергә уйлап чыгарабыз. Ничек итеп кайсы алымнар бүгенге яшүсмерләр өчен дөресрәк үтемлерәк булыр икән дип. Менә тел ягыннан килгәндә, әле пьесаны иҗат иткән вакытта без бик күп формалар сайлап карадык. Булды, мәсәлән, гадәти сюжетка корылган, диалогларга корылган формада. Без әкияттән һәм легендадан этәрелеп китеп тә язып карадык. Ләкин Алтын чәч безнең өчен шул кадәр дәрәҗәдә үзенең ачылмаган ниндидер бер сер катламнары артында торган ниндидер бер символик рәвешне алды һәм без аңладык аның турында сюжет аша да сөйләргә кирәк түгел, пьеса формасында да сөйләргә кирәк түгел. Аның аша без безнең өчен авырткан сорауларны куярга тиешбез. Һәм шуңа күрә менә без шул сорауларны куеп, аны бик тә теге катлауландырылмаган, җиңел, ләкин шул ук вакытта бик ничек дип әйтим, бик җитди формада сөйләшүгә алып чыктык. Һәм менә тамашачы мәсьәләсендә тагын әйтәсем килә, без нигездә яшьләр өчен һәм яшүсмерләр өчен сөйләшкән вакытта аларга ниндидер, ничек дип әйтим инде, бантиклы, ниндидер куяннар, анда башка төрле ниндидер персонажлар аша сөйләшү кирәк һәм алар белән без үзебезнең олы кешеләр югарылыгыннан бераз гына түбәнгәрәк төшеп сөйләшергә кирәк дип исәпләргә өйрәнгәнбез. Ләкин менә мин театрда, шушы яшьләр театры эчендә бер елга якын була инде. Һәм мин карап торам, киресенчә яшүсмерләр белән без бик тә тигез сөйләшергә, балалар белән дә без бик тигез рәвештә сөйләшергә тиешбез. Алар хәтта кайбер нәрсәләрдә без интуиция ягыннан, тоемлау ягыннан без алар дәрәҗәсенә әле безгә үсәсе, чөнки алар әле чиста. Һәм алар теге космик ниндидер күзаллау белән килгәннәр һәм алар бездән акыллырак чынлыкта. Әзеррәк тә. Нәрсә дип әйтәсе кала инде премьера уңышлы узсын. Һәм дә инде менә озак еллар дип әйтимме соң инде сезнең театр сәхнәсендә, театр афишасында балкып тамашачыны шулай чакырып торсын иде, аңлаешлы булсын иде. Менә сез куйган максатлар барысы да тормышка ашсын иде һәм инде тамашачыларның яраткан спектакльләрнең берсенә әверелсен иде. Шуны гына әйтик, тагын кайсы көннәрдә премьера була? 29-30 гыйнвар көннәрендә кичке сәгать 6-да без тамашачыны көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен тагын бер кат бар тик уңышларны телибез сезгә. Рәхмәт. Бүгенгә менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубулашам. Һәр көнегезне бар тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Выйдешь к Волге, волны катятся к тебе, в лес войдешь, к тебе клонятся ветви, слышишь голос мой в серебряной волне, птичьих песнях от меня приветы.